Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahlak derslerin devam etip, bizden indi başladık. Etiyani nazurlau, etiyani haqından biz kuştik etiyani rencitu meselesine. Hem e, uh, rencitu deyip kilse de, etiyaninin деп айтабыз енді. Шунки рэнджиш ол енди бик котарақ сус шолай, бик татар тілінда. Хэм хадисларда келген қойбар қиссалар. Гумуман исламда мина бу қиссалар силио, қиссалар жеткару кишларга. Ол узы бир, ниша гайтырга, дағуатның ісулу болып тара, методиксы болып тара. Ниншын, шунки куб вақытта кишига нин дейдар қоғиде жеткерүгә карый, тормышта булган ниндидер хәл һәм шул хәлнең нәтиҗәсе, яки яхшы нәтиҗә, яки аянышлы, үкенечле нәтиҗә бу күп вакытта безгә күз алларга ярдәм итә, шулай бит. Менә узган дәрестә біз без бит инде Джурейч қисасын карап чыктык һәм бары бер кеше бу кыйссаны тыңлағанда, уқығанда бар бір Аллах тағала кішігі көз аллау, фантазия деген әйбер берген, һәм көп вақытта кішінің болған шушы сәләте әлі ол анда Голливуд режиссерлары ясаған кинодан яхшырак та шыға. Шуға бет, мәселен, бек көп кішіден бар, мен бу киноның китабын уқыған едім. Аның китабы күпкә қызығырақ, деп әйтелер. Шынки бар анын киноның негизинде ниндидер асар ятса да, бары режиссёр аны өзүнчө бро, өзүнчө келип. Хам бул биздин ишли бары бир шектендире. Шулай бит, камеры, не постановкалар алар бары шекли. А Алла Таала мына мысалан Куранда бизге бик күп кыйсалар сөйлей. бұлсын мул адам кыйссасы Ничек итеп Аллаһ Таала ата адамны юктан бар итте дә урнаштырды, фәриштәләргә әмер бирдәңә, баш ярга, Анарасын иблис белән әдәм қиссалары бар, бұрынғы халықлар белән болған қиссалар, мәсәлән, Муса, Ферғауын, Муса білә қаруын қиссалары, Намрут, Ибрахим қиссалары, алар көп, шыла бетінді. Шыла көрі бары бір кіші, тілесің мұй ұқымы, ол іншектір көз аллай. Көз аллай, дағын шушы көз шушы кішінің нендейдер Аллах тағыла сүймеген ішіне ішіліп, соңында нендейдер нәтижеге ерішуі Бул безнең истека ала. Шуңа күра, кыйссалар алар инде иң үтimli кешегә зур дәрес биреп торган бер ысул, методика булып тора. Хәм аны Аллаһ Тагала дә, Куранда да куллана. Сийкле пәйгамбәрбез дә саллаллаһу алейхи ва саллям үзенә хадисләрендә бик күп кыйссалар китерелә. Ләкин кыйссалар мәсьәләсендә минаны гөләй тә мен инде, безнең уммәтнең шундый проблемасы бар, әкияти кыйссалар э нигезе булмаган, дәлиле булмаган бик күп кыйссаларга кирип ките. Халык, уммет, имамнар, абыстайлар, шуларга мәктәпкә китеп, индийский кино караган күбек, әйе, шуннан ниндидер ғибәрәтләр алып, кемдир قядар, бире үтүш кергән, һәм шул дә шулдый хәл булган, шуның инде зурлап, әйе, менә ул әйбердә безнең э ошу дигәнәй бер яшкы таралган һәм менә шундый э не инде байки ат бабайки улай бер белән иммут яши кызган эш һәм кай вақыт шул айбер белән кеше шул хатлар аглана хәтта аларга ഖуръан аяты китсәң ഖуръандагы кыйссалар аларга инде иншектор скучный болып диләр алар инде ямансы болып. менә ул айбер дөрес түгел методикасы дөрес кыйссалар алар бар мәсәлән, бик зур кыйса, анда Юсуф галейхиссалам кыйсасы шулай бит. Һәр хәлдә татарга ирешкән мәктәпләрдә үткән Юсуф кыйсасында да үзгәрешләр күп. Кораннан тайпылышлар да бар. Әйе, Коранда башкарак килә кайбер урыннары һәм гыйбрәт дәресләр, гыйбрәтләр дә башка шарак килә. Хәтта айрым китап курдым мин рус телендә. Менә шушы кыйса Юсуфка карата бер кыйсага бер китап язылган. Шуак ура ол методика бар ул дөрес. Хәм менә үзгән үзгәнгән дәрестә дә Журайч кич сәсе ничек машала, гыйбадат каберелган, машаллах, ихлас, ихлас егет, гыйбадәте дә ихлас. Аллаһдан قорқуы да ихлас, бүтүнсе тәртиптә. Ләкин шушы Аллаһның хакын тизу белән гыйбадатны тизу белән бираз алмады. Ура ура алмады, үріп, үріліп барыға тиіштейміз бетінде. Шолай бет, әти әне хақын. Яғни мұнда Аллах хақын өтем деп, намазын ұқи ұқи, әненің хақын ұнытып жіберді де, Аллахы тағалі нешілетті, аны қатта бүтінді ғибадетінден шығарып, құрлыққа түшірді. Шолай бетінде, мүнә-мүнә қалек болам дегенде, Аллахы тағалі аны енді аның дәрәҗәсен кайтарды, ләкин аңа зур дәрес бирде. Шулай бит инде. Шуңа күрә мин ниш кине намазга, гыйбадатка чүмсамсам да, агар дә аниемнең хакы үтелмәсе, Аллаһу тааля мине хурлыкка төрешек һәм инде халаг итууда бар, һәм ди әйберләр бары инде. Менә бүгенге кыйсса, без сибезгә әйткән идем, икенче бер кыйссага күчәбез дип, бу кыйссаны шулай ук Пәйгамбәребез сәллаллаһу алейхи бізге безгә сөйләде һәм бізден бізге безгә ирештерде моны Ғумар ибн Хаттапның улы. Ғумар ибн Хаттапның улы Абдулла ибн Ғумар ихтибар иткән булсагыз, шушы Абдулладан біз бик күп хадисләрне алабыз. Аннан бик көп хадисләр келді. Һәм пәйгамбәрбез біз, алейхи ва саллям әйтә: "Киннәрдән бер кинне бу инде белән хәл. күп үш үгіт сэфар қылалар, һәм алар сэфар қылған вақытта біг қаты итіп янгыр ява башлай. Бик қаты итіп янгыр ява башлай. һәм қоя киріп хошик микен диганда, алар көрәлэр, мағарэ, тау қуушынды, тау тишігі дип дейтабіз, пішері мағарэ, шолай бид. Хэм манашушы мағарэге киріп, тау қуушына киріп, алар яшырнэл шушы қаты янгырдан. Лякин, Аллахнын хикмэти янгыр шу қадар қаты була, хатта үстегі тошлар, шушы ағым білен, ішилип, нишли, шушы мағарэннин шиғу юлу ауызы я була. Ни була айында? Нишик була? Лави нуту гульнер сайында? Ишилип сейл, сейл диба шушы тошлар, аның шығу юлын қаплыйлар инде Бітті. Шу кадар ябыла, хатта яқты кірми башлый. Хатта яқты кірмей башлый, қап қаранғы бұла. һәм бұ үш жүгіт қытылам деп кіргенлер еді мәғараге, ләкін кересінші алар нәрсе, ябылып қалалар, бекленіп қалалар шунда. Мұнда енді бір нәрсе шләп бұлмай, мұна бізнің енді шындық кетті, көз аллау, шылап етінді, мұна үш отыралар. заманда э сотовыйлары юк, бул сада эшләми. э МЧС юк, Шувабет инде бер кем юк, бер кем аларны зләми. Билким белмиде аларның бу хәлдә калганның инде спасательный группалар, башкалар берсе дә юк. Һәр килми. Әлбәттә бердан бер үмид ул инде электә хәзердә кем Аллаһу тагъала. Шувабет. Аллаһу тагъала, чөнки бүгендә таулар арасында күребез яңалыкларда э альпинистлар югалып калалар, анда төрле сәяхәтчеләр югалып калалар. Кай вакыт бик тис аларны зоттырга килеп җиткән, قутқаручылар да үзләре дә халык булалар. Менә узган елнымы Грузияда аларны قутқарга дип килделәр дә үзләре дә нәрсә эшләде? Халык булдылар. Нишлисен инде шулай бит. Менә шуңа күрә лагатагәле ниң тиләгеннән бер кем дә уз алмый. МЧС та уз алмый, әллә ни инде сенең абарудованиеларың булса да, Заманалар үзгәрсә дә, төрле яңа мөмкинлекләр булса да, Аллаһның үзеп берсе дә бер нәрсәдә эшлек алып мишле бит. Шонкара эш җигет тау куышында шгыалмыйлар ҡоп ҡараңгы. соң алар бейтендә уйлыйлар хәзер нишләргә? Биләләр, Аллаһтан башка аларны бір кем дә мондан шығара алмый. Шондан соң киңәшләшә башлыйлар, уйлаша башлыйлар да берсе нәрсә ди? мына үзенең тормышын хәзер тиз генә шықсын чыксын кассетаны. Һәрберегез үз тормышын уйласын да, үзенең тормышында иң ихлас изгилеген исенә төшерсен ди. Мына ул бәлки бер генәдер ул. синең шын күңелдән кылган изгилегең, шундый бәлки сиңа бик авыр булгандыр ул изгилекне кылу. Ләкин синаны кылдың, менә шул изгиликне иске чурсын ди һәр бирегез. һәм шул изгилиген әйтеп Аллаһы тагаләдән сорасын ди. Менә монда хадисне паузага басып торабыз киноны. Э, монда безнең динебездә шундый, бар дуа мәсьәләсендә бар шундый қогыйдәләр, алар инде тәвәссул дип атала. Тәвәссул. Ягъни Аллаһы тагаләдән жауапны кәсіп итеп алу. байй ғына сұрауты өл әниндидер төррлі юллар аша, Аллахы тәғәләге яқнайып шушы жауапны алу шул ұсуларның бірсе болып ұ, Син Аллахы тәғәләдән срағанда би қаты жауапқа ирешәсі келсе, Аллахы тәғәләд сарарға была үзіңнің аның ризалығы үшін қылған ниндидер изгелікләрін аша. М мәсьәлән син. Аллаһы Тәгаләгә иман китердим. Аллаһының юлына бастың. Мәсәлән, мин дидер, әйтик, бер зур, әйтик инде сәүдәгәр, бизнесмен, ул Аллаһы юлына килде дигән, аның мәсәлән, анда 20-30 аракы кибете бар иде. Ул бүтән аракыларын чыгарып берди. Менә бу бит инде нишләде? Зур эш эшләде бит инде. Шулай бит, ул аңа бит җиңел түгел. ул бит санап тора, күпме киләннән. Шулай бит инде. Кимдер башка ниндидер харам эштә иде. Ягъни ул нишләде? Курбан итте. Нәрсәсендер Аллаһ ризалыгы өчен. Шулай бит инде. Кимдер яман гынахтан китте, ниндидер дәрәҗәдән китте. Менә шушы Аллаһ ризалыгы өчен ниндидер изгилек кылгансың икән син, шушы изгилегеңне искә алып Аллаһдан сорарга була. Менә хәзер моның мисалын без күребез шушы хадистә. Шуак үрә нәрсә дидләр, айдагыз һәр биригез үз тормышындагы берәм иң ихлас эшләгән изгелеген син Аллаһ ишинә, менә Аллаһ ризалыгы ишинә эшләгән. Ниндидер дөньявий максат белән түгел, менә ихластан эшләгән бер ишен иске алсаналы шуның белән сырык Аллаһ бәлки безне нәрсә? Бу хәлдән قутқарды, мәгараның авызын ашырды. Шундан соң булар ничә уйдалыны Аллоху Тагалага муражаат итте. Я Аллах диде. Э, минем дә 2 улы гөйгән, ҡорт бар иде. Валидан дип әйтә инде рус телендә два родители дип килә, әтенемдә шулай бит. Улы алар инде узур яштай диде. Шул ваҡытта минем бар иде ғойлым, хатыным дә, һәм кишкене балаларым дә. Һәм миндә аларның барысында тәмин итеп, ашатып, бешертеп, тәрбияләп тордым ди. Монда инде параллельне дәресләр чыгарып барабыз. Ул бит бұрын бурын ират, гаилә ашатучы, гаиләне тотучы ират булды. Шулай бит инде. Мәсәлән, бүген без 21 гасырда яшибез һәм күрәбез қызғанышқа каршы Аллаһы Тәгалә қойған, менә бу алар бераз үзгәрә. Шулай бит Үзгәрә, кыйммәтләр үзгәрә, Иренің хатын қызның жәмғұитте болған ролі үүзгәрәлай бит Аллаы тәғәлә қойған мна шушы урыннар алар күә башлай. һәм бұыңгі кнддә мәәлән біз хәзірәтләргә еттенде ниникақыбіәгіә келмейлер. бізге ел талақ алдындан нда әрләшеп талашып киләләр. Еш қына біз енді утыртабыз шулай, шылай, мұнда қатының ерін ұтыртабыз, әйдә сенің ненде таңқетлерің, әйдә сенің ненде жалыбыларың бар деп шулай, бізге бетін аңларға керек, екі ақында таңларға керек. Менің өзімдің шынды қатта қәлілер бұлды. Мәсәлін, біз бетінді айтабыз, ират ол ғайласын тәмін етәді біз. Шылай бейді. Келіп шыға біздің нешек, мәсәлін, қатын айта, түк два азы болшы чем ондай. Эйе, ну, аның дипломы башка, аның ише башка булып чыккан, шулдан да аның, мәсәлән, бәлки укытучыдыр. Улдан ашар эшләмидер, математика укыта. Ну, математика укытканга, мәсәлән, 200 000 төләмеләр бит инде бер мәктәптә дә. Хәтта 50 000 алса да, мәсәлән, заслуженный ни булып, шуа бит инде. А, хатын, мәсәлән, бизнеста, قваядер бухгалтер булып эшләй. Ягъни зарплатасы, мәсәлән, 150 000, 200 000 вот, хәзер нишләргә? Хатын 2 тапкырлы эш тапкыр күбрәк ала, мәсәлән. Шуңа күрә ул бит инде элегелектен нәрсә иратның административ рычаг ресурс ул булган ул добытчик булган ризыкны ул тапкан шулай бит инде анда охотага бит инде сөңгө тотып хатын чыгып шапмаган мына шуңа күрә ә хәзір заманалар үзгәрә хәзір сөңгө белән кирәкми баш белән җитә тел белән мына шуңа күрә ә, мында бар димәк аларны да ул карый һәм нәрсә хатынымда да ул карый, балаларын да ул карый. То есть мында бердән бер ашатучы, шертучы, кармилис, табушы ират булып чыгаймы. Гер бит. Герар э эшимне эшләп битергәннән соң, аның бит күндәлек кәсебе бар. Мин тиз генә кайтып, молымны сава идем ди. Һәр көнне. Сарык булганмы, сарыкны да сауганнар, кәҗә булганмы, сыйырмы, диеме, мөһим түгел. Шушы малны сауғаннан соң, мен иң бірінші шушы жылы сүтіні білен, жылы сөт білен ошатуны, ошату бұнда сөз бара, әті әнеймінен башылайын дейді. Демек, бұларының ризықлары сөт болған. Сөт болған. Апет, біз қойта біз 21-ші ғасырға, бүгін 3 литр сөт ап қайтсаң, балаларың дашмей, қатының дашмей. Сенің рахметті оқымайды. Нешек біз сөт сүт Дажа сутка быткабылгатып пышырсан да, синдан риза болмейланын. Койма гапайтсан, айда, можды. Шоан кура тармуш узгара, киммэтлар узгара, шоуа бетинди. А манда аларнын, нарса, един сунный, питания, бирдан бир ошау, аларнын томатын тудыратырган сут болган, бутан ризықлары болмаған. Шоундан сын, минди сауғашта, «Фабада ту би ва лидайя» Фа сақайту хума қабли бәния дей. Менде ин бірінші әти-әниімнен дей. Балаларыма қадар дей. Мене тағын паузыға бастык кинаны. Қара ғыз бұрын-бұрынғыдан Иратның топқан молын бұлу нишик бұлған. Бірінші сырау, біз мүндан нер сауңлый біз. Әти-әнині балалар қораған пенсия булмаган. Пенсия, агар да аны тарихны карасаң, ал укашан гына чыккан. Мәсәлән, мусульманнарда пенсия иң беренче пенсионерлар булалар Бадр ветераннары. Бадр сугышы беренче сугыш шулай Анда инде иң зур сахабалар катнашкан. Менә шушы халифалар килгәч, пәйгамбәрбездән соң билгелиләр, Умар ибн Хаттаб, Махай бар, карага керек, ул билгели беренче пенсияны. Ол бәдір соғышы болған үшін бәдір ветеранларына бірінші пенсия қойыла. Шоңа көра хар бір илнің аның уз тарихы бар. һәм пенсионерларға пенсия қою, випылыты қою, хар бір илнің уз тарихы бар. Кызғаншыға қаршы буңы кінде дә да бик көп иллер бар. Ну, алар инде сверх Birinci орында turgan iller tügel, mesela Kuyber Afrika iller, Kuyber Azi illerinde de bugünkü künde de ele ilkenler pensiyon almışlar var. Mesela min buldum Kırgızstan'da tüben kamadaşlayan da ele. Bir, bir 15 yıllık mikan, hatırlamayım, hazır belki özgürgendir hal. Anda goslujuşçılar gına pensiyon alayı. Mesela avulda uzanın jiri bilen, uzanın niye yok. Шулай көре, әйтәсем килә шуны, э біз бүген без белсәк тә, аһа Россиядә бүлекдән Советлар вакытыndan пенсия болған, әте нормаль бик күп булмаса да инде. Ләкин, э-э, мәсәлән, бунган бар еллар анда пенсия юк. Һәм ул әтинеләр автоматка рәвештә алар яшьләр кем хисабына? Балалар хисабына. Шулай кара, Қарағыз. Ират беренче сорау булды бит инде безнең ират Хам шариғат бойынша, Аллахы тағаля таляб ита, таляб ита, яңни, фарыз важиб итеп куя, ғайланы тәмин итуни кімге? Ират істіне. Хатын қыздан Аллахы тағаля сырамый. Хатта ол, нендедир, байның қызы болған, мэсален, бай қызы, аңа яхшығына, мэсален, мирас қолған болған мэмкен, аның бизнеста өзінің үліші болған мэмкен, Мен мен бу сүзләрне күп кенә ир ягитлар бик шаттап турмаслар инде. Хәзрәт бит күп сөйләмәй ни хатынларга дип. Әйе, ләкин ул шаригать шулай. Мәсәлән, ул бай қыз, аның бизнесы бар, башкасы бар, ләкин ул да киеугәш, қаш, нәрсә, ул ир әйтә, мин мен мен тиеш түгел гаиләне тәэмин итәргә ди. ләкин ярдәм ителәме? Ярдәм ителә. Ул как благотворитель. Әйе, мәсәлән, ир әйтә, бу минем спонсорым дип әйтә, мәсәлән. Или бу безнең благотворительный фонд. Мәсәлән, менә акчасы беткән, ну әнидә бар акча. Мәсәлән, балалар килеп сорыйлар, әтидән. Әти тиеш. Укырга әти түләргә тиеш. Э, лечение, дәвалау, бүтән бүтән менә бүтән ихтиҗларны әти тәрбия кайгыртырга тиеш. Ләкин әтинең юк. Мәсәлән, ул айтала, благотворительный фондка барып карагыз дип. Һәм аның ул благотворительнес, чөнки ул тиеш түгел. Шулаймы? Даже ул иренә ала Мәсәлән, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва вакытында Булда сахабиелер, сподвижницы, алар ирлерин содержать иттилер. Лекин, меселен, ири факир болган. Лекин, галим болган. Меселен, Абдулла ибн Масхуд, бик кызык киса ол, Абдулла ибн Масхуд, ол, факир бола, хатына зекатын ана бире. Зейнеп. Лекин, Зейнеп бай болған. Ол, шоан куре, тормышта түрлі халлер боларган мкин. Шоан ир ауыр халдер қалырган мкин. ир, Мәсәлән, Алла сакласын, инвалид әйлендергән мөмкин. Төрле халлар була. Шуңа күрә, хатын-кызның һәрбер тоткан оқшасы нигә ул как благотворительность бара? Ләкин ул тотмаса да аңа үстендә гынах булмый, лабит. Шуңа күрә, беренче без бу кыйсадан алабыз шундый хиберәт. ират гаиләсен тартқан, гаиләсен тәэмин иткән. Шуңа күрә иратның дәрәҗәсе Дәрәҗәсен сөйләгәндә хәдисләрдә без иратның эшләрен сөйләргә онытабыз. Әйе, ул бит вот монда китте инде актуаль тема хәзер. Әйе, мәсәлән, Пәйгамбәр саллаллаһу иратка нинди дәрәҗә куйган, мәсәлән, әтиәни хакыннан зур дип куйган, кеүгә чыккан. Шулай бит инде. Димәк, бу әтиәнидән әтиәнидән күбрәк дигән сүз ират хатынына, гаиләсенә. Ул бит инде гына түгел, просто сакалы булганга гына или анда жилкәсе киңрәк булганга гына түгел. Ал димәк ул аның ише зур. Мәсәлән, әтиәни хакыда кайта бит җаваплылыкка просто әтиәни булгандагын без менә бит әтиәни генә диме? Әтиәнең тудырды, үстерде ди, күпме сызланулар аша үтте дип изгилекләрен сөйлей. Шуңа күрә синдә әтиәнең үлеше зур. Шуңа күрә әтиәнигә карата синең бурышың күп. Нә монда дагын иратның ише зур ә дәрәҗәсе дә да шул эштән чыгып килә. Шуңа күрә беренчесе ират тәэмин иткән. Хәтта монысы мошта артык сыйрны да ират сауган булып чыга инде шул ират кыл вообще исламда ират хатынының баласының кылынды. инде. Булай карасаң, шариғатта безне сугалар ислам хатын-кызны кыл итә, хатын-кызны фәлән итә, тиган итә. Без хатын-кызны тәхиткә менеп утырттык Хатын китеп утыра, эшләр, моны балалар ират Бошы шықмый хизмәтдән ишеный хатын-кызнымыз хылытабыз. Әйе. Ярар, алга таба. Карагыз, бюджет иренең тапкан ризыгы. Иң бірінші қая барған? әтиене. Бу минем гваялым, бу минем әтиенеем, дөресме? Монда гваялым, мында әтиенеем. Юк, ул сенең гваялың. Сенең куластыңдагы гваялың. Ират үшін, біріншу орында али анан кита хатын балалар. Чунки, месалян, ират иланып, семьясын нишиккіна, хатыны нишиккіна яратса да, баларын нишиккіна яратса да, ират үшін хатын балалар әті, этениден зоррақ болала ма? Эниден зоррақ болала ма? Шоан кура, аны никах сайын айтам, қыз бала кеу башық аның үшін ират, Аллах тааля хуйды шулай, ират, ир-игид иланса э биринчи хатын түгел. Ул хатынны айтала, любов моя, мен сине яратам, но на этой земле есть женщина, которую я люблю больше тебя. Ул Үл кем? Әни. Шоан күрә хатын-кыз моңа, үртәлергә дә, да, упкәләргә дә, да, һәм күндәшергә дә да тиеш түгел. Әни кешене конкуренция. Но синең, Алла бирса, улларың өчен син биринчи урында булачаксың. Шул бит инде. Шуңа күрә Аллаһ Таала мизан. күрә

ул инде юқ даражасында. Юқ да һәм юқ даражасында ул синең э-э киседәгене түгел, ул синең көңелдә дә шундый хәл. Без әлле шундый тәрбия алдык. э біз, безнең без көңелебезне юватабыз нәрсә, без беләбез. Менә күп ират бар, бер-бер белә, бүтүнсе юнсыз, бүтүнсе хайван, бүтүнсе кабахат түгел. Күп ират тирәшә мин күрәм икшер, шер штешле үсе җигетләр бар. Получается не получается, ансыналлах тааля белә. Әгәрдә ул Bugün tabalayken ben şu iş işte işle illa altmış mı? Allah teala'nın yüz bin sorama yaşak. Muşt hatımın yüz bin kirektir. Allah kanı sorama. Fakir fakir sahabeler kopuldu. Şu an kure o ili ne karab, o ziri ne karab. Kazanda bir türlü bulurum ki, Moskova'da iki nişet türlü bulurum ki. Şu an bir cildde de yazılmagan nişet sonu kaytar gatiş irad. Bir Ягъни җирле вакыт урын милләте халкы белән бәйле диде. Шуңа күрә бүтүнсен Мерседеста йөртү шарт түгел. Кимгәдер Амодо да ярый, анда Чери да башкасы да ярый. шуңа күрә ләкин беләм күп йигитләр бар. Бер нәрсә эшләмәүчеләр дә бар, ләкин тырышучылар да бар. Әмма күп кешенең проблема нәрсәдә? Аның миендә, ақылында, аның бюджетында әтиенең урыны бигәсе. Күшей та, яраралар пенсия да бит, аларга бер нәрсә керекме хәр ди. Әйе, амда керек, чөнки хатын белән шетелгә барырга керек, тигезек керек, әнигә керекме, әтигә керекме, хатынга тун керек, әнигә керекме. Әйе, монда балаларга укырга төлләргә керек, яхшы шартлар тудырырга керек. 1 сентябрьга кроссовкасы башкасы тигезек керек, әтигә керекме кроссовка мәсәлән, әнигә керекме. Менә шулай тирәбез, аларны Төрәбез хаман шунда ул кысаларына кертеп ябабыз да. Шул күрә, э, шаригать бу инчә әти, яни шулай ук балалар җелкәсендә. Ул ул җелкәсендә, шулай бит инде. Шул күрә, э, һәрбер кеше үзенә бу сорауны куйурга тиеш. Бюджетын мин беләм, түбән камыда университетта бар иде оқытучы гәрәпләр, Алар инде кубысы советлашып беткән 80-нче елларда, 70-нче елларда күчеп килеп, алар институтларда укып инде, монда калганнар кайсы кайда? Менә ул әйтә иде, без бездә ди, беләбез инде, хәлләр яхшы түгел, ничә еллар сугыш бара. Бездә ди, алуларга пенсия бирү юк ди. Юк ди. Мош шу госслужбычылар гына аладыр инде. Бездә пенсия юк ди, безнең әтиәне исән сауды, инде хәзер ничектер Алар әйтәләр иде, без үш братты, шы біз дә Росияда яшы біз дей, біз дей бүлдік елны кварталларға дей. Ну, проблем тұғы бетінде, үш ой бір квартал шыла бет. Үш ой дей бірі біз пол нүсті тәтмен андағы бүтін расходларын қоплы дей, кварталда екінші брат, шынші кварталда шынші брат дей. Мұнда енді братларының көп болса сейін әсен енді мұна шыл уақытта. Шуа әйе. Шуа күрә, мәсәлән, мен А ул инде университетта укытса да, бизнесмен түгел. Мәсәлән, минем ди, мин акчамны ай сайын налогка бик мин җыеп барам ди. Мәсәлән, ул елга екі тапкыр гына түре килергән икән. Шулай бит инде. Ә ишой, ишой, ишой. Ләкин мин һәр аендә биләм ди, елына минем шуның хатлык әтеннеге кетерге тиеш. Мәсәлән, да фәләнның доллар монда, фәлән юз доллармы, мин аны ой сайын менә шулай зарплатадан алып кием ди. Бу алып қойған кімнің илеше? Әте ни өлше, миңа хатынныңда хатынның да қолы тимейди. Қамұланға үб келемейді. Қаралы қоясаң да қойған құйғаны оқшаң. Синің шын түгілэнсе. Это не твоё дело, мотор ми синьората. Ләкин бу әтенинин хақына қолыңыз сөзме. На шуа күре, налог қақылны сөзме бит енде бір кімде? Хатынның да, балаңның әте қойған салым. Налог Нәрсәди, мин аны җыеп барам ди. Һәм минем шират килеп җиткәч, шушы җыелган акчадан мин аларға акча җибәреп торам ди. Әти яны яши, ашы, күп мәдәр дәрәҗәдә анда коммуналь услугаларга түлидер, барысы да кем хисабына кошандыр, үш ягытны үстерәп, тәрбияләп, юлға затканнар, бүтүнсе дә калмаган инде кырларында, ана күңеле балада баланыкы доладады, ләкин далаға китсәләр дә берсе дә югалмаган. налог төләгән кебек, салым төләгән кебек акчаларын җибәрп баралар. Әйе. Менә бу үзе бер тәрбия һәм аның тағын бір хикмәте бар. Бу бәрекет. Бу синең основной бюджетка Аллаһы тагаләнең бәрекәте килүгә зур сабеп болып тора. Менә моны күп кешеңне битәрми

э бұ бу келген килгән хадисдәге менә бу кой бир деталейлар алдында зур дәресләр бар, зур ғибрат бар. Шонкара башта сыйрыны саугачта, малын саугачта, сүтне әтенегә китерә Хам Һәм нәрсә ди, көннәрдан бер көнне мин ди, эә калдым ди, ди. да, малынны да соң саудым ди. мин сүтне күтәриб башта кемгә килә иде? Әти әнимә килгәндә алар йоклап киткәннәр иде. Димәк, әти әнинең кичке аш булмаган, ужин булмаган. Алар аш килеш нишләгәннәр? Йокларга ятканнар. Уланы белә. Шуңа күрә нәрсәдә я Роббым ди. Әти әнием уянганчы ди. Шул сүтне ди, аяк астымда ялап яткан балаларыма да шипмәдем Балалар ни килаган? Алар да ваш. Мин аларга ширтмадым ди, әти әнием уянып ди, шуларга башта ширткәнче ди. Бу аның закон булган. Бу аның тормышның законы кагыйдәсе булган. Шулар уянып алар ишкәннән соң по правилам инде калганын аларга ширттым ди. Балаларым ди, аяк астында миннән әтидән ашарга сорап йыладылар бирмәдем аларга дип, пока әтиәне мәшәртмешә дип. Әгәр дә шушы эшемне синең ризалыгың өчен генә эшләгән булсам ди, менә шул төнне, ул инде көн саен яламаган бит инде, вакытында кайткан, ләкин менә бер төн булган шундый, аның исендә калган ул, йөрәге янган, йөрәге ярылган бала елый бит инде, ул бит бары кадерле. Ләкин әтиәнимнең хакын үтәмише, бала хакына күчмим дигән бирмәгән, менә шушы эшне синең

кабул булды. қылған ул кылган эш изгелек булдымы? Изгелек Шушы изгелек сәбәп булды ауыр вакытта дугасы кабул булуга. Чондан соң, икенчесе Аллаһы Тәгаләгә мураҗагать итте. Я Аллаһ диде. Э-э, минем ди обым бар иде ди. Обы дигән сүз монда аммун гәрәп тилендә дҗе булай инде, родной дҗе әти ягыннан. Әтинең бер Анын кызы бар иди ди. Кызы бар иди ди. Мага ким була инде бу? Двайрутный. Тудык, тудык буламы? Ая. Миним ди мен шул кадар мен ана гашык болдум ди. Дүнйөдө ирлер хатын кызны нишик ярата алсалар, мен аны шулай яраттым ди. Мында инде не инде? Безумный любовь болган инде. Влюблённость болган. Бик катык гашык болдум ди. Һәм мин Менәді ирлер нишек яраталсалар дей, хатын кызын, мина мен шулай яратайын дей. Шуннан сын, мен ана келіп, әйдә менікі болды бәйттім дей. Ләкен ол баштартты дей. Менікі болудан дей, баштартты дей. Бұ ривайет башқа жерді дә келі, бірнеше хадистен жиеп дей. Ол менден баштартты дей, ол кетейін дей. Шулай бит, минеке булмады ди. Ләкин күп мөддәр вакыттан соң икенче бер хадис килә, нәрсә ди? Алар бик зур мохтаҗлыкка төштләр ди. Аларның гаиләсе ди, әтисе ди, ул бик зур мохтаҗлыкка төштләр ди. Димәк инде ашарларына юк, аш хәлләре мөшкел. Шулаймы? Мин тагын килдем аның янына ди. Һәм әйттем ди, минеке бул дип әйттем ди. Шуннан соң ул әйтте ди, 100 динар акча бирсәң, мин синеке булырмын дип әйтте. 100 динар бу бик кубақша. Бу бик кубақша. акча. 1 динар ул бүгүнкү күндө сүзлүктөрдө, словарларда 4 граммда анда ниша 4та 2 грамм алтын деп келсе да, биринчиден бүгүнкү алтынның баасы юк, Бүгүн алтын бик арзан. Экинчиден ул алтын алтын миндо. Ай, анда 585 мөнөмө шулай бит инде. Шуңа күрә, элек ул чиста алтын булган һәм элекке алтынның баасы а, күпкә күбрәк булган. Хәтта, э, без бетенде беләбез, закәт деген хәтта 100 граммга да тулмый. Закәт төлләргә тиеш буласың. Шулай бетенде. Әйе, мәсәлән, 84 грамм булса, demek син закәт төлләргә тиеш буласың. Бу инде бу бай кышыны күрсәткән. Агарда сенең 84 грамм алтынның булса. Бунда ничә динар инде? 20 динар монда. Менә белмим, ялгышым бар. Менә шуңа күрә 100 динар. Dinar. 100 динарыны бер мин синеке болам деп әйтте Шуннан соң мин ди бик күп хезмәт иттим Ну, любовь инде башы киткан, хатын кыз шулай иратны нита бит Эксплуатировать ита. Мин бик күп хизмат иттим дейт. Бик көп тырыштым дейт. мин 100 динарны таптым 100 динарны көтәрип ди мин аның каршына килдим дейт. аның халы мүшкил, семьясы ач. Ай, шуннан соң 100 динарны койдым да, Минеке бол деп айттым дей. Шондан соң, ну, хадисте келе, шуңа күрә хадисте пайгамбарыбыз ялмаган сөйләргә, мин аннан ялчанырак түгел. Мин аның ике аяк арасында идем инде дей. Ягъни булар зина кыларга тиеш Шул вакытта ул минеке булды дигәш, ул мен айтты дей. Аллаһыдан курык һәм сиңа халал болмаған әйбергә тимә дип әйтте Шуннан соң мин уйландым ди. Бу аңа халалмы? Юк, халял түгел. Ничек кенә яратса да, ничек кенә аңа умтылса да, шулай бит инде. Шуннан соң мин ди 100 динарны да алмадым ди, аңа да тимәдем ди. Мин Аллаһыдан куркып киттем ди. Шуннан бу бит әлдәгә кулаха, шулаймы? Монда хал авыр бит. Шыгырга кирәк. Шуннан соң я Раббым дип әйтте ди. Әгәр дә шул вакытта мин шул дөньяда иң яраткан шушы хатын кызны күпме аңа умтылган 100 динарны эшләгән бу бит инде ничә тырышкан анда 1 елмы күпманда имә менә мин шунда аны калдырып киттем ди тимәдем аңа ди синең ризалыгың өчен калдырган булсам ди безне ди бу халдан кутқарды шунда ташлар урыннан силкинде ди һәм нишләде тагында ныграк ачылды кыяш нуры тагында безгә күбрәк төште ди Аллаһ таала кабул иттеме дигәсен қабыл итте. А, моның изгилегі нәрсә дә бу җигетникнең? Ә? Биринчесе аңлашла, әти әни хакка. Икенчесенең изгилегі нәрсә дә? Понятно, ради Аллах. Нишли дә бу ради Аллаха? Тәфсир итә. Гынахтан сакланды. Бу сакланды. Бу изгиликме? Кай вакыт ниндидер буш урында изгилик кулуға қарай? ауыррақ башыңа түшкән гынахтан сақланып қалу. Сақланып қалу ауыррақ. Чүнкі ол бетін аңа ғошық болған. Ол аның турында қиялланған, түгісі әйткен, мені әлі бет аның ашылыққа түшкәнін күткен. Аннарысын 100 динар деп әйтке, шушы 100 динарыны Шулай Шула бетінді шушы гынахны қылам деп. Инді мені аның қолында бір кімді тоқтат алмай, Аллахтан башқа. Шуай Шунда Аллахыдан куркып, уланы калдырып кита, хатта ухшасына да тими шушына Аллах ризалығы шын. Яғни, бу зур фитнаден, зур саблазыннан, ол нешляды Аллах ризалығы үшін тыйылды. Мина тұрмышта Аллахы тағаля кишілерге түрли шушынды санаулар биргам кин. Шушынды түрли фитналар биргам кин. Масалан, кимдир, мина мини узма бар саудагырлардан. Мәсәлән, хәзрәт менә ничә еллар кибетләре өчен хезмәт иттем, налог төлем, шу қадар авырды. Бер вакыт келде ди, ул бит шиттан карап турыргана җиңел ул. Ашаган белмәй тораган белә. О, джипта йөри, о, фәләндә йөри. Без бит белмибез аны. Вообще ул джипларның күбесе аның хәҗәткә алынган, 10 миллион хәҗәтләре бар аның. Понятно. Әле хезмәт итеп булса да, уланы юкламый. Ишин эшле, тырыша, зарплатасын Бүген налоговы чакырта, эртегә прокуратура шақырта, Аның хезмәте бар, машақаты бар. Шуннан соң әйтәм, мина ди, биреу килде ди дай, әйтте ди, карале фалян, әйтә наркотик сатабыз ди әйтте ди. Мина ди, шундый, шундый схема, шушылай шунды, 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 шу эшләйбыз, тәҗрибәсе бар ди. Шunun хатлык безнең огыша киләчәк ди. Мина ди, үлем, үлем шуай ди. Кара шу шуннан да бит, налог төлесе юк, тигенне җалилар, моны җалиларда нәрсә, всё бер нәрсә наркотик саталар аннасын уйлап отырдым да тукталы менә синең улың бар синең кызың бар ә алар шул наркотикны алсалар алар наркоман гайлансалар әт кайтып әти әнисен әҗәткә шумдыра күршесен рәнҗетә кемгәдер кул күтәрә тормышы җимерелә үзенең шулай бит инде гаиләсе җимерелә тукталы булар бит бүтенесе минем сыртта булачак моның гынахасы бу намазлы кеше түгел намазлы кеше булса инде бәлки тизрәк интерьер шуннан соң уйладым уйладым да тукталы ник кирәк миңа лучше үземнең барган сәудәмне, ипиемне, сөтүмне сатам да, үзем булганы белән яшәм дип шулай куркып ты әйттем ди, юк, юк, менә бай бер кирәк ми дип әйттем. Ул бит менә акупмы кеше юк дип әйтә алмый. Шулай бит. Мәсәлән, кимнедер, кимнеңдер зулымлыкка кирип, ул бит инде сәудә сәудәдә кеше белән шиткәндә, җитәкчелек ишендә кеше рәнҗетерлек, кешегә зулымлык кылырдай бик күп урыннар бар кимнеңдер башына басып, аның сәүдәсен тарттыбаларга була, кимне киндәр җимереге була. Мин дидер дәрәҗәле урынга мингәндә 2 кешенең миңәргә кирәк, икесенин дә буласы килә. Мәсәлән, шәһәр башлыгыганда, белмим, тагын قаядыр, моны бысы бәлки ақыллырак тадыр. Минсе мәкерләрек, моны пишырата башлыйм, моны кемси башлый, мәсәлән, кешенең дәрәҗәсе исеме таптыла, анда җирдә бик күп гынах кылына, шулай бит. Менә шуңа күрә шушы вакытта Менә синең каршыңда зур фитна, зур сынау торганда, син үзеңнең иманыңны туплап, кишеңне туплап, Аллахының ярдәме белән гынахтан саклансаң, бу зур изгилек. Шуңа күрә татарларда шундый әйтем бар, 1000 сум садақа биргәнче 1 сум харам малдан саклан дигәннәр. Кай вакыт кишегә 1000 сум бирү җиңелрәк, чем мәсәлән харамдан саклану. Ул лучше харамын күбитеп бирәм ди. Алай булмый. Харамдан сакланарга керәм. Менә икенченең В чем героизм был инде? Ул гынақтан тыйыл алған. Тыйыл алған. Узын тыйыл алған. Шолай бетенде. Аллах, Аллах резалығы ишен. Дығасы қабыл болған ма? Дығасы қабыл болған. Ишеншесі, нәрсәде, мин де бір кішіні ишке ялладым дей. Нанимат еткен инде, ялладым дей. Ул узының ишін ишледі дей. Хәм мен аңа дей, шушы ішін әзірлеп қойдым түлеу дей. Анда төрле хадистә төрле шәрак килә ул. Түләү әзерләдем ди, ләкин ул ди, ә алмыш китте ди. Алмыш китте ди, баш тартты ди, һәм китеп барды ди. Нәрсәдер булган инде. Шуннан соң, ә мин ди, дөгеме бирегә тиеш була инде уланга. алмый, уланы шәшә, уландан уңыш ала, шуннан соң уланга сыйыр ала. Ол сыйыр бузаулы, аның бузауы барлыкка килә, аннары тагын файдасы килеп, шулай еллар үтеп, минем дә бер күтүгә әйләнде бу ди. Тиге кеше алмаган акча нәрсә Аллаһ баракат биреп, инде бер күтүгә әйләнде ди. Шуннан соң бер ничә елдан соң бу килде дә Аллаһыдан курык, син миңа хакымны бер дип әйтте ди. вакытта алмады бит инде, күпмедер уланы әзерләгәне бит, шулай бит Уланы алмады. А хазир бетинде бир нече жыл ичинде ул калдырган, алмый калдырган мал нишләде? Әллә ничә мәртәбә артты бит инде. Сыйырлар бузаулады, нилер ха шунда бер күтүгә айланды инде хәзер. Шуннан соң мин уйлап тордым да, маң айттым ди. Әнә барда да ал бу күтүне дип әйттем мин. Бу синеке ди. Шуннан ул миңа карады да, нигә син миннән күләсәң дип әйтте ди. Нигә мине мыскыл итәсең дип әйтте ди. Мин бит бу хатны эшләмәдем ди. Юк, менә бу синең эшләгән эшең дип әйттем ди. Ал дип әйттем ди. Ул ди, берсен калдырмый алып китте ди.

Хам шунда біз курдык дей, ташлар айрылыб дей, бізге юл ашылды дей, хам біз Исан-Імен шушы мағарадан шыгып кеттік дей. Манда инди үш-кышы, хар бірсі узінін тұрмушында иң ихластан, ийн бәлки шунди зур машақатлар білян қылған ізгілігін, бірсі инди қылми қолған яуызлығын селады шулай бет Аллах Тағалайшесінің да кабул итті. Һәм менә иң беренчесе безнең тема шулай бит әти әни темасында. Әти әни темасы менә шуңа күрә бу бик җитдиәй бер. Әти әнине тәэмин итү, аларга ярдәм итү, үзеннең кешең белән булсынмы, физик яктан булсынмы, бұлсын ул мал мөлкәтин белән, хәтта менә без бит инде әйттек, бу гынгы көндә күпкө әти әниләргә бездән охшадак кирәкми Ләкин шуңа карамастан, барыбер без инде чакырабыз, яшьләрне, ир ягитләрне бигрәк тә әтиенләрегезне ихтибардан калдырмагыз, хәтта инде мол мөлкет ягыннан да алар безгә бер нәрсә керекме дип утырсалар да, ул әтиене нишәтәсәң инде, баласыннан алас килми аның, ләкин сез барыбер бирегез дип әйтәбез. Бирегез анда барасыз икән, анда тәмле итен булсынмы, аның башкасы булсынмы, җиләк җимеше булсынмы, әниең нәрсә ярата, хатын Хатын нәрсә яратканны гына түгел. Ә әнинг нәрсә яратканны да билергә керек, әтиң нәрсә яратканны да билергә кирәк. Менә шуңа күрә ничек бер бер хәзрәт шулай сөйләгән иде, мин үземдә ни ди, кроссовка эк эк яратам ди. Шуннан соң уйладым, уйладым да туктадым. Нигә мин эк белән йөрим? Ә минем әтиң аның белән йөрмәй мәсҗидкә дип әйттем ди. Шуннан Әтин алдым да, кибеттән барып, иң яхшы әк калып бердим дейін де. Әйе, ну әк қы деген не енді ол? Тегі ортопедический мен дұл шулай, қазір бір 15-20 мін тұра енді Карасовка. Шындан алып бердим дей, ярар әті енді дей, башта керек ме, керек ме, әтілер шуа бетінде. Андасын бір кейіп қарады да, маң ашады дей, әті қазір үрей мәшетке шушы әк қы бөлен. Бір күнді мәшетте ұрлағанлар мұның дей, әк қысын дей. Әйбәт болғаш, білелер енді тігілер Кайсы красавкыңнарларга, шуннан соң, әти әйтмеде ди, әти бер сүз әйтмеде. Шуннан әни әйта инде ди, "Улым, син диге бүләк иткән әтеңң урлаганнар үтәле, бір шыллы йөри ди." Мина ди, "Шу хатлы шуннан иттем ди, нишәгә тәэсирлендем ди." Тизрәк ди, яңадан шығып, әти, давай мисен, хай яңасын алып перам, мин алып бергән шушы, тагын да яхшырагын алып перам. Шуның белән мәчеткә генә йөрдип, шулай тизрәк

Синең әти яниңга күп окыпта. Бар әтиләр мөхтаҗларда бар. Әле біз, бүген ашатабыз приют человегда. Мәсәлән, 80% без менә Казанда гына 1000ннән артык кеше ашатабыз һәр көнне. Э-э 80% әби бабайлар. Татарда, бар. Намазлысы да бар. Мәсәлән, олар киләләр. Ну, алар бомыш түгел, аларның совет шырында, совет заманында квартирасы да болған, пенсиясы да бар, ләкен аларның мәсәлән ит алырга акчалары юк бүген. Килосы 400 сумга, 500 сумга алар бәлән кило ит ала алмыйлар. Бу бисе тавык ала инде дешевырак Файндер Петёрочкадан, ул итле итле тавык түгел ул. Менә шуңа күрә ул күнде күндә дә бар. Даруға җиткерә алмаганнар бар. Әле аның кайберләре бүтәнәй балалары кредит алып әтенесен шумдыра кредитка. Әйе. Андайлар да бар. Ә менә маржа бисе килгән и коллекторлар белән нишләргә белмим дип. Әйе. да паспортын оформи иткән инде. Менә шуңа күрә күндә дә бар, ләкин хәтта мохтаҗ булмасалар да, яра менә карыйк инде. Әтенең мохтаҗ түгел синең ярдәмеңә, ләкин Sinalarga yerden mitesin, ne ул әтие түгел ул сиңа керек булганга мәсәлән син кайтасың да ир егет әйтәсең әни нәрсә кирәксең әниң әйтә бер нәрсә ди ләкин кирәк да нәрсәдер аласың нәрсәдер бирәсең әниң әйтә кирәкми ди ә син әйтәсең әни ул сиңа түгел кемгә кирәк ул миңа керек дейсең шулай бит чөнки синең тормышыңда бәрәкәт булсын дисең синең тормышыңда алла хатта аллах сине бай барсын дисәң пока синең исән икән Син үзеннең әтеңне биргән садакадан да савапларак садака булырга мөмкинме? Әйе, әлбәттә закәт бирелми әтеңне өчен? Чөнки син аларны булай да дөшәнсе җырҗай. Алар мөхтаҗ булар. Син закәт биреп әтеңне мөхтаҗ булса, димәк дөрес түгел. Тим башта әтеңнең хаҗәтен битәр, аннарысың закәтнеңне бер. Мәсәлән, синнең хатының мөхтаҗ, асин закәт бирегенне, закәт биреп йөрисен. Син баштасак закәтнеңне бирер алдында син Аннар соң гына зәкәтне үтисең. Фарыз аннан үтәле бу зәкәт. Шулай бит инде башта бу фарызны үтисең. Менә шуңа күрә монда да зәкәт аларга бирелми, ләкин синең хатыныңа, балаңа хезмәт иткән өчен, садака савап алган өчен ул бит инде әтиеңә дә алына. Күп һәм гаиләдә бәрәкәт булсын дип мин хәтта кайбер ягитләргә әйтәм. Менә бүген бар, бу реклама түгел, Тинькоф бар, бар, әйбер бар. Мәсәлән, күп җителләр аны кулланалар телефонга нигә төлейләр? Ә мәсәлән, куйдың һәр аенне, мәсәлән, һәр аеннең анда белмен беренче җымыгысындамы, һәр җымыгы дамы. Мәсәлән, син автоплатёж кертеп куйдың, әниңнең картасын бер китеп куйдым. Бирендә үрә тогла, әтиңнең картасын бер китеп куйдым. Ул синдән сорап татмый. Рәхмәт Герман Грефка. Ә ул синдән сорап Сәңә җомга садақасы, әле син диқ вабятасың, эртәнгән намазың турмадың да. Инде синең садақаң анда әниңне мит, итеп, тиң, мобайдан килде көч таныш. Әй, нәрсә сине дирди? Ә сәңә нәрсә килә? килә баракат, сәңә килә дөга, сәңә килә Аллаһның рәхмәте. Бәлки синең мондагы гаиләңдәге синең имин тормышың, бәлки шундағы синең әниңнең белән түгел

күшеннән килә икән, мәсәлән, бүген бар ул әтиң, иртәгә юк. Бәлки аның 5 ел гомере калгандыр. Бәлки кимдер, без белмибез. Мин тәгә әйтмим инде аларга, 10 миллион алып бер дип. Аларга ул кирәк тә түгелдер, ләкин бары бер күшеннән килә икән, бүген тырыш бирегә, тырыш бирегә. Мәсәлән, шулык, э, без үзебезгә алабыз, мәсәлән, яхшы пастиллар алабыз, диге, ни булсын дип, без экологически чистамы, синең әнең бәлки советлар заманыннан калган диге.

яңа юрганда ул бары сиңа рәхмәт әйтә. Шуңа күрә ул бит ихтибар, ул внимание, ул ни шулай бит инде. Әгәр дә инде әниң әтиң сине үстереп бигрәк тә монда кызганыш минем каршымда хатын кызлар гына. Бу хатын кыз темасы түгел, ирләргә кала күбрәк шулай бит инде. Ирләр карага тиеш. Хадистә дә ирләр турында килә. Ләкин безнең ирләр тыңлый, альхамдулиллә, сораулар да бирәләр. Шуңа күрә бу бик мөһим әйберләр. Менә бу это как бы мелочи, Бу кемди раны ни дип карый, ләкин син ээ ризык мәсьәләсендә, син ээ яшәү шартларында, қоядыр монда булып, ә синнең әтиң қоядырганда әниң булса, ну ул ылдырысты гөл. Син тортырга тиеш. Мәсәлән, хатыныңа да Пәйгамбербез сәсәде, үзең нәрсә ашысаң, шуңа ашад диде. Шабитенде. Мәсәлән, син ашысаң, қибатлы ресторанда Қоядыр онда, неге, давайти бұз онда, неге, стейклар ошы бұз али, жигітлар білянда, а хатының айтайда барай ғаляды. Ну, айдагыз онда, біра, неге, кирп шағабдин шунда, самса ошап. Йоқ, сен озын, сен ада ошысын икен, демек, сен бар, ада ошарға. Озын нарса ошысын шуну, неге, шуа битинде. Масалян, 100 мингник костюм оласын икен, хатының Анда Белберистан моторыңның да тинақ буларга керек, тинақ буларга керек, 1000 йырымлык гөлмәксен аны. Бул ул ылдырыстык ул, ылдырыстык. Мен шуның кибек әниңдә тиңдә Советлар заманыndan калган ястықтай матраста пружиналары чыккан матраста яыклап, син кайтып үзеңнекни бит, 50000лек матрас, мәсәлән. Әй, үзеңнекни 50000ны кемдер 100 лек матраса ала, биреме әйтә ничә 800000 алдым димәсән, ну Но син кайтып әниңнең матрасын ятып каралы? Мен жоқлап қарал, ұйқылай аласың ба? Жоқ. Тогда ясаң адаған. 800 мың керек ме Ну хотя бы 8 мыңдік болса Ну теге совет неін шығарып болады. Мен шоған көре бүгін алар бар. Аларға сенің жәрдем етуің күшіңнен келгенше нәрсе олардың бар бір көңілін көтере. Тыштан керек ме десеңдер де, шынын аларға керек те түгілу. Ну, ну дұрыс түгіл, барабар. Дұрыс түгіл. Мен ол мелшілерден Аллаһ бізге әтиәниләре бізнің хақын зурлап, мұна шушы бәрәкәтіні алырға насып етсен. Хәтті шуныңын да сөзіні бітірем. Қайлыр бір китапта келіп шықты шында ебір. Ферғауынның бұлдым екен бір әр изгілігі дегәш, бір китапта келіп шықты шында сөз аның әнесі болған екен дейлер. Фарауын бетінді, ол нинди персонаж, ол иң қабақат, иң нашар кеше Куран шулай кетірі, хадислер шулай кетірі. Бар микән шуның бер изгелеге дигәч бер китапта килеп чыкты. Акацаның әнисе булган икән, ул әнисен зурлаган икән дигән. Ләкин шул әйберне тапкач мин башка җирләрдән изли башладым, башка имамларга, остазларга чыктым. Бар галимнар әйтәләр, әгәр аның шушы изгелеге булган булса, Аллаһ аны дый кытқарыр иде дигән. Ләкин юк ди, аның бу дөрес түгел ди, аның бу изгелеге булмаган ди. Мә шуңа күрә әти әнине зурлый алу, алар белән яхшы мөнәсәбәттә булу синең үмитле кеше булуыңны Сенің Аллах қоршында Аллахның рахметіне ерішуіңе сәбәп бұл. Шоға көрі кімнің мүмкінлігі бар, әлбетті ол мүмкінліктен файдаланып, оны үшлерге тейіш, Аллах тағалі бізге ердем етсін. Тиянилер бізіні кемсі түден, рәнжі түден Алға таба біздің инде тағын бір неше хадис. Пеғамбар бізің дұғасы бар. Тиянисін кемсіткенлерге нәрсәлер болсын деген шынды Коркунеш да гасабар, иншаллах шул да гадан, ки ласе дарасе бизне башлар буш. Субханакаллаху мадихамдик. Шадуалла илахина стаутуру ватуилей.